Benim tuğanım İrik Abdülin, onun babası Halil ağabey, benim Ali bir tuğanlar. Onun bilen, onun İrik bilen, onun ailesi bilen, babları tuğanlar, arkadaşları bilen, ben Ronam, Nişop anam. Бәйрәмнең сәбәпчесе ул Абдуллиннар. Абдуллиннарның нигезендә яшәүче Ирек абый һәм Ирек абыйның дуслары, туганнары. Туган йорт белән бәйләнгән. Туган авыл кешене яшәтә, аны яхшы күңелле, игелекле итә. Туган авылы белән һәр вакыт бәйләнештә булган кеше генә бәхетле була ала. Колонна белән баралар, мылтыклар белән, трехлинейка, штыклар белән. Әнкәй сөйлидер ие, иң орттандай, минди әнкәйнең ниенә ябышканды итәгенә ди. 18-дә ул 5-6 яшьлек кыз була бит инде. Итәгенә ябышкандай, корап торгандай, зур теге поварлар пешерә торган ни бар бит, котел. Шул килә ди, шуны истә калдырган. Котелдан менә бу каршыда Ярхам абыйлар, Гайнуллилар каршында йөзрыктан зур күмер төшеп калды ди. Кып-кызыл. Менә шуны истә тота. أنا أقول لك بسم الله الرحمن الرحيم أيوكم ثم أيوكم ما شاء الله Şimdi amatör tonlar ise, yuvan tonlar tınlar bilgisi. Her bir kişi bilsin, bedenli. Biz de ciddi gel şularını. Ol pişiransa su bilen yuvarsın. Su pişiransa ne bilen yuvarsın? Hadi türbe yuramı. Kulene tiler şuvar. Anne pişadırga yaramı. Kulga siyen bosa. Siyekli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tabiatını saklarga emir bilgen. İslam dinimiz kileşek buğunun tırga unutmasqa kuşkun. Hürmetler əzirləgən. Qızlar üzəri yala, şov gitti. Birisi de şəs bilmey. Но менә Шулпан алар турында обязательно язам диде статьясында. Статьяда дуслар карап барыгыз, 2нче атнага, җомга көнне безнең шушы авыл турында бик зур статья чыгачак. Укымыйча калмагыз.